Хәйрле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Изге ойга аяк басабыз. 19 февраль безнең беренче көн. Рамазан айы башлануыннан Солих хәзрәт Ибраһимов котлау сүзләре җиткерә. Заманча якты уңайлы. Камаланы бистәсендә капиталь ремонттан соң 5нче спорт мәктәбе ачылды. Фаҗигале хәл. Күп катлы йортта чыккан янгында 2 кешенең гомере өзелгән. Мәгълүматны һәм игъланнарны күрсәтүче җайланма. Җәмәгать транспорты тукталышында электрон такта барлыкка килде. Өстәл түрендә түгәрәк коймаклар. Уникенче балалар бакчасында май чабу бәйрәме гөрләде. Түбән Кама районы имам мөхтәсибе Рамазан айы башлану уңайнан котлау сүзләре җиткерә. Иртәгә изге ай башлана. 29 көн дәвамында мөселманнар таң атканнан алып кояш батканчыга кадәр ашау-эчүдән тыелып, изге гамәлләр кылырга тырышачак. Бүген кич мәчетләрдә беренче тәравих намазы укылачак. Ул изге айда яңгырый торган махсус дога. Ураза башлануын мөселманнар күтәренке рухта, кадерле кунак кебек көтеп алалар. 19 февраль безнең беренче көн ураза һәм инде айрым менә шундый без мәгълүмат әзерләдек татар телендә һәм урыс телендә дә монда бар кашан сахар тәмам вакыты инде кашан чыга кашан без иртән ягъни төнне инде дөрес әйткәндә алдан гаилә бездә җыелышып сахар ашап, дугалар кылып, инде без уразага керәбез. Үзәк мәчеттә Түбән Камалылар өчен менә шундый белешмәлекләр әзерләгәннәр. Анда Рамазан аена бәйле сорауларга җаваплар табарга була. Уразаны нәрсә боза, кемнәргә аны тотмаска ярый, сәхәр һәм авыз ачу вакытлары. Бүген әлеге залда беренче тәравих намазы укылачак. Ул изге айда укыла торган махсус дога. Изге айларда уразалар тотып, кичләрен таравих намазларны торгызып, Аллаһка якынайып, без инде бөтен гөнаһлардан пакланырга, изгелекләрдә катнашырга, Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен, файда алыйк җәмәгать, көчле булыйк, динебез өчен, халкыбыз өчен, милләтебез өчен, якыннарыбыз өчен файдалы булыйк, Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм итсен. 19 февральдә изге ай башлана. 29 көн дәвамында мөселманнар таң атканнан алып кояш батканчыга кадәр ашау-эчүдән тыелып, изге гамәлләр кылырга тырышачак. Кичләрен исә шәһәрдәшләр ифтарга җыелачак. Үзәк мәчеттә көндә 450дән артык ират өчен табын кору планга кертелгән. Хатын-кызларга өйдә авыз ачарга тәкъдим ителә. Татар халкының элек-электән шундый гырыф-гадәте булган ди Солих хәзрәт Ибраһимов. Ураза гаетен мөселманнар 20 мартта билгеләп үтәчәк. Гөлия Нигъматуллина, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Спорт сөюче шәһәр Татарстанның спорт министры Владимир Леонов шулай дип белдерде. Дәрәҗәле кунак Түбән Камага 2 көнлек эш сәфәре белән килде. Башта ул соңгы елларда яңартылган спорт объектларын карап чыкты. Аннары грек-рим көрәше буенча Идел буе федераль округы беренчелеген ачу тантанасында катнашты. Бу турнирның географиясы киң, 13 төбәктән 500гә якын кеше үз көчен сынап карарга килгән. Эшлекле сәфәр администрация бинасында тәмамланды. Түбән Кама мэры Радмир Биләев Владимир Леонов белән киләчәккә планнар билгеләделәр. Камаланы бистәсендә капиталь ремонттан соң 5нче спорт мәктәбе ачылды. Бинаны түбәсеннән алып идәненә кадәр яңарттылар. Бу максатларга республика бюджетыннан 500 миллион сумнан артык акча сарыф ителде. Биредә 5 спорт төре буенча укыту, тренировка дәресләре үткәрелә. Бокс, дзюдо, баскетбол, ирекле көрәш. 500гә якын бала шөгыльләнә. Олылар да йөри. Булар 3нче буын университеты студентлары.
Химиклар проспектындағы 14-ші йортта янгын шыққан от фатирның йокы бүлмәсендә кабынған. Құтқарушылар 2 кешенең үле гәүдәсе тапканнар. Хәзер аларның шәхесләре ачыклана. Беренчел фаразлар буенча янгын от белән саксыз эш итү аркасында чыккан. Фаҗиганың барлык нечкәлекләрен ачыклау өчен урынга шәһәр прокуроры Илнур Гаянов килгән. Хәзер әлеге очрак буенча тикшерү бара. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8 917 90 73 077. Мичтә пешкән куймак, дәртле җир-биюләр һәм матур киемнәр. 12-нче балалар бакчасында елның иң күңелле бәйрәмнәренең берсе Масленицаны билгеләп үттеләр. Күңел ачу чаралары мәктәпкәчә мәгариф учреждениесе мәйданчыгында барды. Хәзер православие динен тотучылар өчен май чабу атнасы бара. Милли йолаларны белеп үссеннәр дигән фикердә тәрбиячеләр. Бүген 12-нче балалар бакчасы мәйданчыгында бәйрәм рухы хөкем сөрә. Милли яулыклар ябынып, күтәренке кәеф белән нәни артистлар кышны узатып, язны каршы алалар. Масленица ул күңел ачугына түгел, ә гасырлар буе дәвам иткән, буыннан буынга күчеп килгән йола. Масленица, выйди, покажи! Хәзер православие дине тотучыларының май чабу атнасы бара. Тәрбиячеләр балаларның милли йолаларны белеп, хөрмәтләп үссеннәр дигән фикердә. Балалар конкурсларда һәм уеннарда бик теләп катнашалар, тәмле куймак белән дә сыйланалар. Масленица татулык, шатлык һәм язны каршылау бәйрәме. Балалар бакчасында бик күп бәйрәмнәр үткәрелә. Бәйрәмнәрдә безнең ата-аналар да бик каты катнашалар. Аннары безнең микрорайонда торучылар да бик каты катнашалар. Безгә бик булышалар, ул бәйрәмнәрне балалар бик яраталар. Бик кызыгып йөриләр балалар бакчасына. Быел бәйрәмгә якындагы 11-нче бакчадан да балаларны кунакка чакыралар. Монда очрашулар яңа дуслар табарга, кунакчыллык күрсәтергә һәм бер-берсенә ярдәм итәргә өйрәтә. Бергәләп уеннар уйнап, җырлар башкарып, балалар бәйрәмнең матур йолаларын үзләштерәләр ди оештыручылар. Гөлия Нигъмәтуллина, Гөлназ Җаббарова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Цифрлаштыруның яңа этабы Лимаев мәйданы тукталышында беренче электрон такта урнаштырылды. Анда җәмәгать транспортының номеры, маршруты, килү вакыты, салон эчендәге һава температурасы, Wi-Fi турында мәгълүмат күрсәтелә. LED технологиясе ярдәмендә ул көндез дә, төнлә дә яхшы күренә. Хәзер җайланма сынау режимында эшли. Әгәр тәҗрибә уңышлы булса, мондый электрон такталар шәһәрнең башка павильоннарында да барлыкка киләчәк. Сүз уңайыннан Түбән Камда олар 100-дән артык. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.